Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы Казан Федераль университеты доценты, тарих фәннәре кандидаты Җәүдәт Миңнуллин. Җәүдәт Сәлим улы Миңнуллин 1953 елда Татарстанның Кама Тамагы районы Чаллы авылында туган. 1980 елда Казан дәүләт университетының тарих факультетын тәмамлый. 1988 елда диссертация яклап, тарих фәннәре кандидаты була. Фәнни җитәкчесе профессор Миркасым Усманов. 2008-2011 елларда Казан дәүләт университетының фәнни китапханәсе директоры. Хәзерге вакытта Казан Федераль университетының халыкара мөнәсәбәтләр институты доценты. Казан Федераль университетының гыйльми шура әгъзасы. 2010 елдан җыен фонды шәхесләребез сериясеннән чыгара торган китапларның фәнни редакторы. Дистәгә якын китап һәм 200дән артык фәнни мәкаләләре татар, урыс, алман, инглиз, төрек, венгр телләрендә басылган. Җәүдәт абый, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Менә сезнең фәнни эшчәнлегегез минем уйлавымча иң беренче археография белән бәйле дип уйлыйм. Фәнни экспедицияләргә менә шундый элеккеге борынгы язуларны җыеп йөрүләрегезгә шактый еллардыр инде. Бу эшкә минем уйлавымча студент чактан ук керешкәнсез булса кирәк. Минем университетның соңгы елында курсында укыганда беренче тапкыр 79 елда, 1979 елда Свердловск өлкәсенә бардык. Миркасым ага Усманов җитәкчелегендә. Һәм шуннан башлап 33 ел дәвамында мин Татарстанның һәм шулай Россия Федерациясенең 24-25 республикасында, өлкәләрендә шушы гарәби язулы китапларны, кулъязмаларны, документларны җыюда катнаштым дип әйтик. Әлбәттә, бу эшнең әһәмияте бик зур. Ни өчен? Чөнки безнең үзегез беләсез дәүләтчелегебез югалгачтан милли архив дигән әйбер сакланмаган. Һәм аның рус архивларында сакланганнарында кайбер өлеше төрле сәбәпләр аркасында юкка чыккан. Мәсәлән, 19 гасырның башында Казанда бик зур янгын чыгып, Казанның архивы яртылаш янып бетә дип әйтик. Һәм шуңа күрә әйтәм бит, бу өлешчә инде әлбәттә өлешчә үзебезчә бер милли архивның тулыландыра дип әйтергә була менә бу кулъязмалар. Ни өчен? Чөнки менә кулъязмаларда теге кайберләр әлбәттә бер генә нигә багышланган була. Бер генә темага дигәндә дини китап икән, ләкин бар җыентыклар, икенче төрле әйткәндә мәҗмугалар. Анда нәрсә генә юк, һәм ничә телдә, гарәп, фарсы, иске татар телендә, төрекчә дә бар кайберләрендә, әйе. Һәм теге аерым бер генә әсәр түгел, төрле әсәрләр. Һаман да дини дә бар, әдәби әсәрләр, татар халык авыз иҗатына караган язмалар. Һәм шулай ук документаль чыганакларда теркәлгән. Менә экспедицияләрдә йөргәндә һәм гомумән безнең университетның фәнни китапханәсендә эшләгәндә менә мин шундый мәҗмугаларны укырга бик нитәм, яратам дип әйтик инде. Чөнки анда әйтәм бит, теге яки бу гаиләнең тормышына бәйле теге хроник истәлекләр бик күп нәрсәләр анда теркәлгән. Бу бер ягы, ягъни фәнни яктан караганда. Икенче яктан, мәсәлән, миңа татар халкы тарихын укыту дәверендә шушы экспедицияләрдә булу, халкыбыз яшәгән төрле төбәкләрдә булу бик зур ярдәм итә. Шул яктан караганда да әлбәттә бик файдалы. Һәм алар менә саклауга куелгачны ул җыелган кулъязмалар, документлар әлбәттә аларга мөрәҗәгать итәләр. Алар теге ничек дип әйтгәндә тузан җыеп кына ятмыйлар. Яшь галимнәр дә, өлкәнрәк буындагы галимнәр дә хәзер аларны җыялар, укыйлар. Әлбәттә бу кулъязмалар бар безнең гарәби басма китаплар. Аларда түгел бөтенесе җыелмаган. Әлбәттә, аларның иң күп җыелган өлеше, иң күп коллекциясе дип әйтергә була, безнең Казан университетында тупланган. Шулай ук милли китапханәдә. Менә бу басма китаплар һәм вакытлы матбугат. Әйтик, 1905 елның 2 сентябреннән башлап, 1917 елның октябренә кадәр татарлар тарафыннан соңгы мәгълүматларга караганда 93 газета һәм 37 журнал нәшр ителгән. Һәм шуның иң күп коллекциясе шулай ук безнең университетта саклана. Экспедицияләр вакытында кай вакытта табылды, әле безнең университетта сакланмаганнар да. Аларны без әлбәттә алып кайтабыз инде. Журналлар, газеталар. Аларда шулай ук безнең халык байлыгы һәм тарихи чыганак буларак бик зур әһәмияткә ия. Шуннан да шулай Җәүдәт абый, сез бит инде менә Совет дәүләте нәрсә дип әйтик инде
үзенең эшчәнлеген төгәлләп килгән бер вакытта дип әйтим микән. Укыгансыз инде. Ул вакытта бит әле гарәп язуына бик әһәмият бирелмиде. Менә гарәп язуын ничек өйрәндегез соң? Гарәп язуын мин ничек дип әйтергә. Беренчедән, Мустафа ага Усман чыгарган дәреслек бар иде заманында. Шул кулга төште. Аннан соң инде Мирхасанбай Усманов белән танышып, үземнең киләчәктәге фәнни җитәкчем, аның дәресләренә дә йөрдем. Менә шулай кирип киттем. Аннан соң шуны әйтергә кирәк, ул теге укытучыдан гына алып алга китеп булмый, күбрәк үзенең практик рәвештә шөгыльләнергә кирәк. Практик рәвештә. Һәм көндә укырга кирәк. Көндә укырга. Аннан соң әлбәттә инде тел тарихын белергә кирәк. Мин тарихчы бер яктан караганда, икенче яктан әдәбиятында бик нидәм мәсьәлә яратам дип әйтгәндә. Шуңа күрәдер бәлки бер ара Казан атлары журналында да эшләп алдым редакциядә. Һәм тел тарихын да өйрәнергә кирәк инде әлбәттә. Әлбәттә безнең тарих факультетында татар теле тарихын өйрәтмәләр, укытмадылар инде. Ләкин мин үзлегемнән укыдым. Үзлегемнән өйрәндем. Шуннан да менә документларны өйрәнә башлагач, алар ничектер комплекслар эштә кирәк. Гарәп язуын белдең икән, тел шул ук тарихи грамматикага кагыласың, ансыз булмый инде. Тарихи грамматикаларның бар диалектлар, диалекталь сүзләр. Менә алары да шулай ук бик кызыклы. Һәм менә шушы җыен нәшрияты чыгарган китапларны әзерләгәндә дә кайвакытта шундый сүзләр чыга. Диалекталь сүзләр. Дөресен әйткәндә, безнең инде бик зур күләмле диалекталь сүзлек чыгардылар безнең галимнәр, филологлар. Кайберләре анда кермәгән. Һәм аларны табу бик кыен, кайвакытта теге аларны контекст буенча гына аңлатырга туры килә. Менә бу эшнең бер кыенлыгын әйттем мин башта. Һәм тагын теге сүзләргә килгәндә бик кызык күренеш, жаргон сүзләр. Мәсәлән, 19-нчы гасырда да, 20-нче йөз башында да сәүдәгәрләр арасында булган жаргон сүзләр очрый. Менә аларның түгел аңлатмасын, төшенчәнең мәгънәсен бирү кайчакта бик кыен була. Чөнки алар бер дәврдә бер катлам кешеләр арасында нидә йөргән, тормышта булган дип әйтим. Ләкин бер кая теркәлмәгәннәр. Шуңа күрә кай вакытта теге яки бу шәхес, мәсәлән, Оренбург ягында чыкса, ул шәхес хәзер вакытта Оренбург кешеләреннән сорап та шулай булганы бар, сорыйсың инде. Шул территорияны, шул төбәк тарихын өйрәнгән кешеләрдән сораштырып, бик мәшәкатьле бер яктан караганда. Ләкин кызыклы. Шуннан да менә бу сүзлекне тагын да киңәйтеп эшләгән вакытта ул да бит инде безнең байлыгыбыз. Без бүгенге көндә менә яңа терминнарга, неологизмнарга эквивалент таба алмыйча интегәбез. Бу сүзне ничек тәрҗемә итик икән дип, үз байлыгыбыз бар икән бит. Инде менә бу җыен фонда чыгара торган шәхесләрбез сериясенә килгәндә, аны минем уйлавымча инде ялгышмасам баштан 500 шәхескә тәгаенләгән булганнар, шуларны язырбыз дип. Аннар инде күпмедер дәрәҗәдә чикләнгән ул. Чөнки мөмкинлекләр белән бәйле бит инде. Бүгенге көндә күпмесе чыкты, ничә шәхескә китап багышланды? Менә минем қолымда җыен фонды турында чыгарылган брошюра, заманда Мирхасанбай Усманов төзегән иде. Бу исемлектә хәзерге вакытта 107 шәхес теркәлгән. Әлбәттә, беренче тапкыр исемлекне төзегәндә, әйткәнчә 500-гә якын кеше була. Ул исемлекне Мирхасанбай Усманов һәм Азил әфәнде Валиевләр бергә төзиләр. Һәм әлбәттә бу кичкенә генә бер фонд өчен бу күтәрә алмаслык йөк, 500 кеше, һәм кыскарта менә шушы 107-гә калды. Хәзерге вакытта гомумән җыен фонды тарафыннан 200-гә якын китап чыгарылды. Шуларның яртысы дип әйтергә була, бу шәхесләребезгә багышланган. Аннан соң шунысын әйтергә кирәк, бу план буенча дип әйтгәндә шәхесләребез сериясенә кергән кешеләр асылда 19-нчы йөзнең икенче яртысыннан туып, халкыбызга төрле өлкәләрдә хезмәт күрсәткән кешеләр турында бара. Ләкин соңгы вакытта бераз гына бу хронологик шикләрне киңәйтергә туры килә. Мәсәлән, килеп керде безгә хәзер менә эшлибез дип әйтгәндә Таҗдин Ялчыгол турында җыентык. Таҗдин Ялчыгол инде ул 1768 елларда дөньяга килеп, 1830 елларда вафат булган кеше. Шулай ук халкыбызга хезмәт иткән язучы, тарихчы, педагог, күзәтүләре бар бит әле. Һәм Рисалә Газизә әсәрен Абдулла Тукай үзе язганча бик сөеп укый торган булган.
Соңгы чыгарылышларның берсе, минем уйлавымча, ул композитор Салих Сәйдәшевкә багышланган җыентык. Менә декабрь ае бит инде ул Сәйдәшне хәтерләү ае, аның хәтер көне дә нәкъ шушы көннәргә туры килә. Менә ул җыентыкның фәнни аппаратын әлбәттә сез эшләгәнсездер дип уйлыйм. Нинди чыганакларга таяндыгыз? Шуны әйтергә кирәк, Салих Сәйдәшевкә багышланган бу соңгы китап түгел бит, аңа кадәр дә берничә ниләр җыентыклар чыккан иде. Моны конкрет төзүчеләр Рамил Миннуллин һәм аның хәләл җефте Раушания эшләделәр. Шулай ук аның ниләре, туганнары, танышлары җыйдылар инде ниләрне, материалларны, һәм шулай ук элек чыккан, элек басылган әйберләрне топладылар. Чыганаклары шул архивлардан, китапханәләрдән алынган әйберләр инде барысы да. Яңа фотосурәтләр белән дә байтылды. Яңа фотосурәтләр белән дә байтылды. Әлбәттә, барысы да кереп бетте дип әйтеп булмый, чөнки китап, үзегез беләсез, күләмне бик нык артырып та булмый. Аннан соң ул укырга, нитәргә дә уңайсыз була дип әйтергә була. Бәлки киләчәктә әле тагын булыр язмалар. Менә ул китап басылып чыккач, яңа кайбер кешеләр әйттеләр, яңа кызыккан фактлар, әйтик, мәсәлән, Салих Сәйдәшевнең үзбәк композиторлары, үзбәк авторлары белән бәйләнеш турында яңа фактлар әйттеләр, бик кызык. Ләкин аларны тәфсилләп тикшерәсе бар, ачыклыйсы бар. Киләчәктә бәлки аларны да бастырырбыз. Иншалла, булсын. Бирсен Ходай. Инде менә иң соңгы басылган шәхес, ул минем уйлавымча Каюм Насыйри булырга тиеш. Иң соңгы узган ел чыккан безнең китабыбыз, ул Каюм Насыйрига багышланган, безнең атаклы мәгърифәтчебез. Әлбәттә, китап саллыгына чыкты, ләкин бер китап күләмендә, дип әйтгәндә, Каюм Насыйриның күп кырлы эшчәнлеген күрсәтү бик кыен. Әмма ләкин шулай да мин бу китап уңышлы булып чыкты дип әйтәм. Ни өчен? Чөнки анда аның моңа кадәр басылган хезмәтләре яңадан карап чыгылды, беренче чыганакларга нигезләнеп, шактый хаталар төзәтелде, дөресен әйтергә кирәк. Һәм моңа кадәр аның басылмаган бик күп хатлары дөнья күрде. Бу Каюм Насыйриның иҗатын, аның тормыш юлын өйрәнү өчен әлбәттә менә дигән чыганак булып тора киләчәктә. Һәм моңа кадәр яшәп килгән кайбер теге әдәбиятта яшәп килгән Каюм Насыйри турында фикерләрдә, монда бу китап нигезендә аны кире калырга була. Әйтгәндә бик теге фәкыйрь яшәгән икән, фәлән икән дигән сүзләр ул бик үк дөреслеккә туры килми. Һәм анда менә мәсәлән хатлары буенча күренә, ул Мәскәүдә яшәгән үзенең абзасы, сәүдәгәр Абдулхай белән бик теге тыгыз элемтәдә торган, һәм сәүдә мәсьәләләрендә дә ул аңа булышкан, төшеп калган кеше булмаган. Һәм үзе дә бит инде бик күп китаплар чыгарган, саткан, һәм бик кызык ниләр бар, хатлар бар, аңа язылган хатлар. Һәм татарлар яшәгән төрле төбәкләрдән Россия империясенең кайдан гына юганда, ул хәзерге Татарстан территориясе белән генә әлбәттә чикләми, анда Казакстан территориясе да бар, Үзбәкстан да бар, Сибир киңлекләре, Көнбатыштан да килгән, кайдан гына килмәгән. Ягъни популяр, халыкка кирәкле китаплар чыгарган дигән сүз. Ул өчен мәгърифәтче буларак ул яктан да кызыклы дип әйтәгән. Җәүдәт абый, Миркасым Габдуллахат улы Усманов, күренекле академигы, сезнең устазыгыз, сезнең белән бик горурлана иде. Менә аның булмавы бүген үзен сиздерәме? Бәлки устаз киңәше дип әйтик, аксакал фикере дип әйтикме? Әлбәттә сиздерә. Чөнки ул ничек дип әйтгәндә бик абруйлы, авторитетлы кеше иде. Үзенең сүзен әйтә белгән һәм теге фән өлкәсендә генә түгел, кайбер теге иҗтимагый мәсәлән вазгыятьтә булган хәлләр мәсьәләсендә дә аның сүзе үтә иде. Һәм менә кайбер мәсьәләләрне чишүдә әлбәттә аның ул булса, бәлки башкачарак эшләп булыр иде дигән фикер мине бер вакытта да онытмыйм шуны. Әлбәттә, юклыгы сиздерә. Рухшат булсын, бик әйбәт һәм әтрафлы, иктидарлы галим иде чыннан да. Менә сез җитәкләгән китапханә турында да сөйләшик әле, Җәүдәт абый. Менә аны безнең галимнәребез әйтәләр, иң бай китапханәдер ул Казан шәһәрендә диләр, чөнки бөтен Россия буйлап эзләп тә таба алмаган басмаларны шуннан таптык дигән галимнәрне мин шактый беләм. Менә бу нәрсә белән аңлатыла икән? Ул беләсезме, ул Татарстанда гына түгел, ул гомумән Россия территориясендәге иң бай китапханәләрнең берсе. Байлыгы нәрсә белән аңлатыла? Беренчедән, Казан университеты Россия империясендә Мәскәү университетыннан кала ул икенче университет.
1804 елда ачылган. Әлбәттә, хәзерге Петербурглар бу мәсьәләдә дәгъва итәләр, ягъни Петербург университеты икенче булган дигән. Ләкин ул мәсьәлә буенча мәскәүлеләр алар белән бәхәсләшәләр, бу фәнни бәхәсләр бара бу мәсьәләдә. Инде ул яктан караганда, әйтик, мәсәлән, Дербт университеты булган, Тарту университеты, ул да Россия империясе составына кергән. Ләкин ул университет әле Эстония территориясе Россиягә кушылганча анда оешкан булган. Ягъни ничек исәплисең аны? Бу бер 1804 елда ачылган дип әйттем. Һәм 1809 елда анда типография, басмахана оештырыла. Һәм бик күп ниләр, татарча китаплар, татар наширләре заказы буенча анда басыла. Бу бер. Ягъни аннан соң анда басылган китаплар теге ул чакта мәҗбүри нөсхә дигән закон булган. Анда җыела барганнар. Шуңа күрә байлык шуннан да килә, бер башы. Икенчесе дип әйтик, университетта көнчыгыш факультеты булгачтан анда эшләүче галимнәр, шулай ук кулъязмалар һәм көнчыгыш телләрендә язылган китапларны җыйганнар, һәм махсус экспедицияләргә дә барганнар әле. Һәм бу яктан караганда мин мәсәлән Николай Иванович Лобачевскийны телгә аласым килә. Ул бик хәйр-хаклы булган татарларга карата, татар галимнәренә, һәм китапханә фондларын көнчыгыш кулъязмалары белән баетуга зур әһәмият биргән. Әһәмият бирү нәрсә инде? Финанслаган. Финанслаган. Бу шуңа күрә хәтта чит ил мөһиминде, галимнәр үзләре дә башкара. Хәтта чит илләргә дә галимнәрне командировкаларга җибәрә торган булган. Шуңа күрә тупланган. Һәм байлыкның тагын икенче ягы 1917 елгы октябрь инкыйлабыннан соң дип әйтик, теге конфискацияләр заманында Казанда булган бик күп китапханәләрнең, шәхси китапханәләрендә һәм төрле оешмаларның китапханәләрен җыеп берләштерәләр. Башта ул төрле исемнәр белән әйтик Татар Республикасы фәнни китапханәсе дип тә атала. Аннан соң аны кушалар, университетка кушалар. Аннары республика китапханәсен аерып чыгалар. Ләкин ниләр? Басмаларның күпчелеге, көнчыгыш телләрендәге басмаларның күпчелеге бары безнең университетта кала. Бу тагын бер чыганагы байлыкның. Тагын бер чыганагы бар. 1963 елдан башлап безнең университетта даими рәвештә эшләп килгән археографик экспедицияләр оештырылды. Һәм аны нәкъ менә шушы минем фәнни җитәкчем, күренекле галимебез Миңкасым Госманов оештырды. Ел сайын июль айында татарлар яшәгән төрле төбәкләргә экспедицияләр оештырыла иде. Хәтта кайбер 10-лы елларда икешәр отряд чыгып китә иде төрле якларга. Һәм шул экспедицияләр эшләнеге нәтиҗәсендә анда 10 меңнән артык кулъязма китап җыелды. Кулъязма китаплар, әлбәттә, анда кулъязма китапларына түгел, басма китапларда, газета, журналларда, документларда, айрым нөсхәләр. Хәтта документациялар, мәсәлән, мин кайберләрен әйтеп китәм. Оренбург өлкәсендә бер авылда, Терес Усман дигән авылда, без хәтта немец телендәге документлар таптык. Ягъни Беренче бөтендөнья сугышы вакытында немецларга әсир төшкән татар солдатларына бирелгән, аларны бөтенләй 1920 елда әсирләрне алышу була. Шуларга бирелгән документлар немец телендә саклана иде, без аларны алып кайттык, татарларга бирелгән. Һәм кулъязмаларга килсәк инде, әлбәттә, тематикасы бик төрле, мин аларны санап та тормыйм. Һәм бездә генә язылган, бездә генә күчерелгән кулъязмалар түгел, Урта Азиядә язылганнар, ниләрдә, гарәп илләрендә язылганнар. Хәтта, мәсәлән, Түбән Новгород өлкәсендә, Болгария территориясендә, хәзерге Болгария территориясендә күчерелгән кулъязма китапларда табырга таптык дип әйтәйин. Җәүдәт абый, менә һаман да сез инде бер тыңгылык белмисез, һаман эшлисез, иҗат итәсез, язасыз. Соңгы вакытлардагы эшчәнлегегез, минем уйлавымча, Татарстанның республикасының 100 еллыгы белән бәйле. Менә бу чыганаклар турында да әйтеп узыйк әле. Ниндирәк хезмәт? Менә узган ел безнең бит инде республиканың президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның указы чыкты. Ягъни Татарстан Республикасының оешуына 100 ел тулу уңайыннан юбилейга хәзерлек турында указ, һәм шулай ук Россия президенты да чыгарды андый указны. Һәм менә шушы указны тормышка ашыру юлында мин шөгыльләнәм 3 томлык Татарстан АССР, Татарстан Автономияле Республикасы оешуга багышланган документаль чыганаклар җыентыгын әзерләүдә. Беренче томы чыкты.
узган ел. Дөресен генә әйткәндә, мин аларны инде моннан күптән, бер 15 еллар элек җыя башлаган идем. Ягъни әле татар факультеты булган вакытта ук татар тарихыннан дәресләр биргәндә студентларга файдалана башлаган идем. Һәм менә 17 елда басылып чыкты. Беренче томга 224 документ һәм төрле характердагы материал кергән. Булар 1917 елгы февраль революциясеннән алып 1917 елның 30 декабренә кадәр булган документлар. Һәм шунысы әйтергә кирәк, алар татар һәм рус телләрендә басылды. Аларның абсолют күпчелеге әле кириллицада беренче тапкыр дөнья күрә. Һәм безнең татар иҗтимагый сәяси оешмалары, иҗтимагый сәяси хәрәкәтнең тарихына багышланган төп документлар барсыдан да кирде дип әйтергә була. Ягъни төрле съездларның беркетмәләре, протоколлары, уставлар, документлар, язышулар бөтенесе анда кирделәр. Һәм әлбәттә бик кызык ниләр ачыла, нәрсәләр, бик кызык нәтиҗәләр, күзәтүләр ясарга туры килде үземә дә. Мәсәлән, берничәсен әйтеп үтәм. 1917 елгы февраль революциясеннән соң Россия Дәүләт Думасына, шулай ук Россия Дәүләт Думасындагы мөселман фракциясенә төрле төбәкләрдән татарлардан бик күп телеграммалар килә. Тәбрик телеграммалары. Ягъни революция, ирек, хөрриятне яклап, һәм шулай ук элеккеге милли һәм дини өлкәләрдәге кысылыкларны бетерүне таләп иткән телеграммалар. Хоплау телеграммалары, абсолют күпчелеге. Төрле регионнардан. Алар хәзерге вакытта Санкт-Петербургта, Россия тарих дәүләт архивында сакланалар. Әлбәттә, аларында барысында биреп булмады. Мин географияны күрсәтү өчен төрле төбәкләрдән килгәннәрен бирдем. Шуннан соң килик октябрьгә. Октябрь инкыйлабы булгачтан анда бер телеграмма да юк. Һәнишә алай булды икән. Менә шул кыска арада кешенең ничек фикерләр үзгәрә. Һәм менә карагыз, менә сез инде мәктәптә бәлки укыгансыздыр. Ибраһим Вазыйның, минем шулай якташ дип әйтик, атаклы язучы «Онытылмас еллар» дигән трилогиясе бар иде. Һәм анда шундай бер күренеш бар. Февраль революциясеннән соң балалар уйнап табалар. Патша төшерү. Менә күрәсезме, февраль революциясе никадәр не ясаган, нәрсәле тәэсир ясаган халыкка, хәтта балалар уеннарына үтеп кергән дип әйтик. Инде октябрь революциясеннән соң әлбәттә без яшәгән вакытта да өйрәттеләр, октябрь революциясе ул искиткеч бөтен дөнья масштабындагы зур вакыйга фәлән дә түгән дип. Һәм бик кызык, октябрь инкыйлабы булгачтан Казанда татар җәмәгатьчелегенең бик зур җыелыш була, 100-гә якын кеше. Бу 16 оешмадан, 16 татар оешмасы була ул чакта. Менә хәзер мин ачыкладым дип әйтик инде. Нишләргә дигән мәсьәләне тикшерәләр булар. Бик күп ниләр, ораторлар чыгыш ясыйлар, сөйләшәләр һәм бер нинди карарга килмичә таралышалар. Шок хәлендә кала татар җәмәгатьчелеге. Ни өчен дигән монда уйлап карагыз. Мәсәлән, 17 ел турында сөйләшәбез. Февраль революциясе. Коточка зур вакыйга ул вакыт өчен патшаны төшерәләр. Ничә 100 еллар буе хаким идарә иткән династия җимерелә дип әйтгән. Һәм килә вакытлы хөкүмәтнең беренче составы. 17 ел уртасында вакытлы хөкүмәтнең икенче составы Керенскийларына киләләр. Ягъни хөкүмәт, хакимият ничек алышынып тора. Һәм инде октябрьдә тагын бер тапкыр алышыну. Һәм менә шушы җыелыш турында әйттем бит әле мин. Шул җыелышта берәү әйтәне бик кызык кына бер фраза әйтә. Хакимият бала уенчыгы кебек кулдан кулга күчеп йөри ди. Безнең теге законга бик нык бирелгән халык моны башларына сыйдыра алмыйлар. Менә шундый кызык ниләр. Мәсәлән, фактлар, әгәр дә хронологияттан карап чагыштырып өйрәнсәң, шундый кызык ниләргә, нәтиҗәләргә киләсең дип әйтегән. Ничә гасырлар буе патерналистик системада яшәгәннән соң, теге монархизмга нәтиҗәләнгән, тәрбияләнгән халык монда шок хәлендә кала дип әйтик. Әлбәттә, анда башка ниләр бар, әйтик, хатын-кызлар мәсьәләсендә интергә була, сөйләргә була. Ничек итеп 17 елда хатын-кызлар хәрәкәте, мөселман хатын-кызлар хәрәкәте үскән. Чөнки беренче мөселман хатын-кызлар съезды, курылтайы шулай Казанда уза бит инде. Анда асылда алар татарлар,
Анда Кырымнан Бакыйса Буби һәм башкалар. Анда Кырымнан бер ханым була, Шафика Гаспринская, бу Исмаил Гаспринскийның кызы дип әйтгәндә. Һәм Казак кызы, бер казак кызы, Аккагас Дошҗанова дигән ханым катнаша, калганнар бөтенесе татарлар. Хәтта Бакудан да татар кызлар киләләр. Һәм шунысы кызык, бөтен Россия күләмендә хатын-кызларның оешмалары барлыкка килә. Оешмалары. Әлбәттә, хакимияткә башлыклар килгәчтән бу оешмалар башында куып тараталар инде. 18 елларда женотдел, женский отдел дигән әйберләр барлыкка килә. Женсоветлар башкалар барлыкка килә. Менә анда мин бу канале ике генә сюжетка тукталдым дип. Аларында бик күп. Шуннан да бу шактый кызыклы тарих, буларын инде без китапны кулга алганнан соң танышырбыз. Җәүдәт абый, сезгә бик зур рәхмәт шушы тыңгысыз игелекле хезмәтләрегез өчен. Алга таба да шушындый иҗади сөенечләрегез, фәнни ачышларыгыз күп булсын, мул булсын. Рәхмәт. Рәхмәт чакырганыз өчен. Хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең бүгенге кунагы Казан Федераль университеты доценты, тарих фәннәре кандидаты Җәүдәт Миңнуллин булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.